Жырларым сышытып йөрәгемдә ил кырында чәчәк атыгыз күпме булса көч һәм ялкын шул кадәрле сезнең хакыгыз дип язган Муса Җәлил хәерле көннәр Акчарлак газетасын укучы дусларыбыз, сезне Казан Кремленнән сәламлыйбыз. Ул туристларның һәм җырчыларның иң яраткан урыны, туристлар рәхәтләнеп ял итсә, җырчылар үзләренең матур җырларына клиплар төшерә. 2022 елда гына 4 миллионга якын турист Казанда булып киткән һәм шушы матур Казанда безнең инде Акчарлак газетасы басылып чыга. 33 номерда дөнья күрде. Һәм инде иң кызык материалларга күзәтү ясыйбыз. Татарстанда гына яңа уку елына 2000 укытучы җитми. Сезнең якларда вазгыять ничегрәк? Кайсы фәннәргә укытучыларга кытлык язып хәбәр итсәгез иде. Журналистик шоуы 6-7 битләр Илмира Флön Балташ районында нинди проблемага ачыклык керткән һәм ул проблеманы ахырга шишкәнме газетаны укып белә алачаксыз. Һәм инде күңелнең иң авыр кылларын тибрәтә торган язмыш аянычлы хәл 8-9 битләр офицер Равил Шакировның махсус хәрби операциядә үлүе. Инде укучыларыбызның яраткан рубрикасы трубкаңны ал Акчарлак шалтырата. Чыннан да сезгә чит номердан башка кеше шалтыратса, куркып калмагыз. Бу Казаннан Акчарлак сәламлый. Үзегезнең шатлыкларыгызны, әйтәсе сүзләрегезне журналист белән дә уртаклаша аласыз һәм иң кызыклы әңгәмәләр инде газета битләрендә дә дөнья күрәчәк. Тукай районында яшәүче Илнар Фәрхетдинов дингә килү депрессиядан чыгарды ди. Сез газета укучылар депрессиядан ничек чыгасыз? Әлбәттә инде яман гадәтләрсез ничек? Безгә дә язып уртаклашсагыз иде, бүлешсәгез иде, бәлки сезнең киңәшегез кемгәдер бик тә кирәге чыгар. Шикәрсез, тузсыз, уксуссыз помидор тузлау мондый рецептны белә идегезме әле? 15нче биттән карап таныша аласыз һәм дә инде үзегезнең гаиләгезне шушы тәмле ризыклар белән сөендерә аласыз. Безнең 20 елдан артык хатлар бөлеген журналистыбыз Илмира Флön алып бара һәм инде арада кайбер хат язучы даими безгә хатларын язып шалтыратып торган авторларыбыз инде өлкәнәеп, улыгаеп, бу дөньядан, якты дөньядан китеп бара. Ул безгә дә, сезгә дә бик авыр, чөнки аларның хатлары, язмалары кинәт юкка чыга. Һәм инде без менә шушы номер аша үзебезнең бакыйлыкка күчкән даими авторларыбызны искә алырга булдык. Алар безнең барысы да истә, күңелдә, йөрәктә, берсен дә онытмыйбыз. Һәм инде аларның гаиләләренә сабырлык телибез. Аларның хатлары безнең архивларда мәңгелек булып саклана. Һәм инде 2 атна дәвамында резонанс тудырган Шаллы театр артистлары янындагы вазгыять пенсиядәге артистлар урынын яшьләргә бирә. 20-30 ел театрда иң яхшы рольләрне уйнаган артистлар ни өчен шундый хәлгә калган? Ни өчен алар ярты ставкага эшләргә мәҗбүр һәм инде алар үзләре эштән теләп китүләрен белдерә. Сез бу хәлләргә ничек карыйсыз? Бу нормаль күренешме? Бу хакта да безнең белән уртаклашсагыз иде. Туфан Миннуллинда иҗатын онытмыйбыз. Крәшин кызы Зоя дигән хикәя белән таныша аласыз. Бик җайлы, бик рәхәт укыла. Акчарлак һәрвакыт сезне дә, безне дә шулай сөендереп торсын. Һәм инде без үз чиратыбызда хәзер иң бәхетле укучыга газетаны тапшырачакбыз. Без Акчарлак газетасыннан сезгә менә Акчарлак яңа чыккан Акчарлакны бүләк итеп бирәсе килә. Татарча укыйсызмы? Каян килдегез? Казанныкка. Biz Kazan'da durabız. Укыйсызмы татар газеталарын укыйсызмы, яратасызмы? Акчарлак укыйсызмы? Акчарлакта укыйбыз. Нәрсәләр ошый күбрәк газетада? Сканвордлар, язмышлар, Олы кешеләрнең язган ниләре ошый. хатлары. Сугышта калган кешеләр турында язганнар. Без дә сезгә бүләк итәбез. Рәхәтләнеп укыгыз, исән-сау булыгыз.